Сезнең барчагызга да яхшы кәефләр теләп, эфирга чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы чыга. Исәнмесез, кадерле Илеш телевидениесе хезмәткәрләре, дип башлана тәүге хат. Сезнең котлаулар программасы аша безнең өчен иң газиз, иң кадерле, сөекле әниебез, дәү әниебез Әлфинә кызы Ягафарованы матур, күркәм 75 яшьлек юбилее белән тәбрик итәргә булдык. Яздай назлы, диңгезләрдән тирән, күктәй иркен ана күңеле, балаларым диеп, аналарның үтә бит ул бөтен гомере. Әни, бар галәмгә җитәрлек наз, нур, яктылык, сөю туплаган сихри көчкә ия һәм кеше гомере буе табынган, баш игән бу сүзгә. Без дә шушы кадерле сүзне әйтә алуыбыз, барыннан да элек әниебез булу белән бәхетлебез. Аның балаларым диеп өзелеп торуы, тормышта яшәргә авырлыкларны җиңәргә көч бирүе безгә олы шатлык. Әниебез Әлфинә кызы Иске Күктау авылы кызы. Ул 1945 елның 18 августында Сәкинә һәм Ислам абый гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Ары таба бу гаиләдә яңадан 6 сабый дөньяга туа. Эш сөючән, тырыш гаиләдә үсә әниебез. Әти-әнисенә бар яклап йорт эшләрендә ярдәм итә, апайларын үз кулы астына ала. Мәктәптә укыганда да сынатмый, гел яхшы билгеләргә өлгәшә. Әнисе дә укытучы булганга, әниебез дә мәктәпне тамамлап, әнисе изеннән Башкорт дәүләт университетына укырга керә. Студент елларында бар яклап үзен тырыш, таләпчән, максатына ирешүчән итеп күрсәтә. Бу апайларына да зур өлге була. Алар да шушы уку йортын бер-бер артлы тамамлыйлар. Аспирантурага калырга тәкъдим итәләр әниебезгә, ләкин ул балаларга белем бирергә хыяллана. Ике дә уйлап тормый, Илешкә кайта һәм Кадер урта мәктәбендә ана теле дәресләрен өйрәтә башлый. Нәселдә тагын берничә буын укытучылар булган гаиләдә тәрбияләнгән әниебез бөтен җаны, тәне белән яраткан эшенә чума. Озакламый мәхәббәтен очратып, әтиебез Гыйлемҗан Сәлихҗан улы белән гаилә коралар. Бәхетләрен арттырып, мин кызлары Резида дөньяга киләм. Язмыш аларны ары таба Татарстанның Актаныш районына алып китә. Әтиебез колхозда баш агроном, әниебез Аккүз мәктәбендә директор урынбасары булып эшли. Районның 2нче даны гәзитендә яшь педагогны мактап язулары, рәсемен райком алдындагы почет тактасына куюлары аның үз эшен җаваплылык белән башкаруы турында ачык сөйли. Әти-әниебез тырышып эшлиләр, үрнәкле гаилә булып яшиләр. Минем киңәшчем һәм ярдәмчем булган Рузил энем дә сөн буенда Аккүз авылында дөньяга килә. Аккан сулар кебек гомер үтә бара. 90нчы елларда гаиләбез югары яркәгә кайтып төпләнә. Әтиебез шулай ук колхозда, әниебез 2нче санлы мәктәптә сыйныфтан тыш тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эш башлый. Һәр башлангычын җиренә җиткереп башкара ул. Укучылар белән илебезнең төрле төбәкләренә походлар оештыруда күп көч сала. Күп кенә Мәгариф министрлыгының почет грамоталары белән бүләкләнә. 1991 елда Русиянең Мәгариф отличнигы исеменә лаек була. Соңгы елларда татар теле һәм әдәбияты дәресләрен бирүгә зур көч сала. Югары уку йортларына керергә теләүчеләрне әзерли. Республика олимпиадаларында аның укучылары 1-нче, 2нче урыннарны яулый. Күп кенә укучылары яраткан остазлары изеннән китә. Гаиләсендә дә кадерлебез бик бәхетле, яраткан тормыш иптәше, сөекле әни булды. Кызганычка каршы әтиебез генә мәрхүм инде. Бу авыр сынауларны да әниебез сабыр гына үткәрде. Балаларым диеп яшәде, улы Рузилне укытасы бар иде бит әле. Аллага шөкер, хәзер икебез дә үз алды тормышта. Мин Игмәт авылында тормыш иптәшем белән 2 ул үстердек. Үзем укытучы, иптәшем авыл хуҗалыгында. Улларыбыз икесе дә югары белем алып, Башнефть системасында эшләп йөриләр. Энем Рузил дә үз гаиләсе белән Уфада яши. Башкорт дәүләт аграр университетында укыта. Һәр ял сайын әниебез янына кайтып, хәлен беләләр, йорт эшләрендә ярдәм итәләр. Аларга зур рәхмәтемне җиткерәсем килә.
Аллага шөкер, әниебез бүген бәхетле әни, сөекле дәү әни булып, туган нигезебезнең утын сүндермичә яшәп ята. Оныклары өчен улы киңәшче, сердәшче, ярдәмче ул. Әниебез, сиңа барысы өчен дә шиксез рәхмәтлебез. Без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде. Сиңа улы юбилееңдә сәламәтлек, күңел тынычлыгы, балаларыңның, оныкларыңның күңел җылысын тоеп, бәхетле гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җир кебек матур, кояш кебек якты, туачак таңнарың һәрвакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Бераз сырлар кунган нурлы йөзең, шаһитлардыр үткән юлларның. Учларыңда синең язылгандыр язмышлары безнең юлларның. Иң изге теләкләр белән сине яратып, кызың Резида, киявың Рәфил, улың Рузил, киленең Лиана, оныкларың Илмир, Айгөл, Ринат, Илвина һәм Әмир. Хөрмәтле юбилярыбыз Әлфинә Ислам кызы Ягафарова. Балаларыгызның ихлас теләкләренә кушылып, без дә сезне матур гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Гомерегезне изге һөнәргә, яшь буынга белем бирүгә багышлагансыз, игелекле балалар тәрбияләгәнсез. Алдагы көннәрегез тик шатлыкта, кадер-хөрмәттә үтсен. Җыр бүләгебез сезнең тарафка ашкына. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне, шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма